Сәлем, бүгінгі шығарылышта кішкене уақытынан суқыр болған ханымның 75 яшында енеден көре башлауы, Татарстанда 5G вышкалар һәм программирование буенча дөнья чемпионатының финалына шыққан КФУ студентлары турында сөйләшербез. Хәзер тулырак. Яхшы хәбәр белән башлыйсы килә. Түбән Кама табибы Дмитрий Малинин 75 ел буе бер күзенә суқыр булган ханымга яңадан күрү мөмкинлеге бүләк иткән. Тамара Мишина инде кечкенәдән бер күзенә суқыр була һәм кайсы табибка мөрәҗәгать итмәсен, барысы да әлеге күз белән яңадан күреп булмаячак дип әйтәләр. Һәм иң кызганышы 2019 елда аның икенче күзе дә күренә башлый. Ахыр чиктә ул Түбән Каманың үзәк хастаханәсенә мөрәҗәгать итә һәм андагы табиблар аңа ике күзенә дә яңадан күрү мөмкинлеген кайтарып булачагын белдерәләр. Һәм инде менә бер күзенә операция ясала. Ул сәгать ярым дәвам итә һәм кечкенәдән күрмәгән күзе белән Тамара ханым хәзер яңадан күрә ала. Тиздән икенче күзенә дә операция ясалачак. Менә шундый яхшы сөйнечле хәбәр. Рим папасы безнең барыбызга да яңа елга искиткеч бүләк әзерләгән. Нинди дип уйлыйсыз? Ул безнең барыбызның да гөнаһларын кичерүне шандыра. Чөнки елы катлаулы булды ди, шуңа күрә без лаек моңа. Әмма безнең Рим папасы гына шундый искиткеч бүләкләр әзерләми, монда безнекеләрдә булдырып яталар икән әле. Калуга өлкәсенең 18 коронавирус стационарына изге су кайтарганнар. Калуга өлкәсенең сәламәтлек министры урынбасары Илья Саваков сүзләренчә, хочется поддержки сверху. Бу сүзләр белән килешмичә мөмкин түгел. Барыбызга да хәзерге вакытта хочется поддержки сверху. Тагын бер сөйнечле хәбәр бар бит әле монда. Татарстанның цифрлаштыру министры Айрат Хайруллин Татарстанда 5G вышкалар юклыгы турында рәсми хәбәр белән чыгыш ясады. Әлбәттә, безнең халыкны бүгенге көндә иң борчыган әйбер шул 5G вышкалар бит. Һәм бу сарказм түгел, халык чыннан да борчыла, ниндидер протестлар белән чыгалар, ниндидер петициялар язган булалар 5G вышкалар куймасыннар дип. Ковид ул кадәр куркыныч түгел, хезмәт хаклары кимү шулай ук алай куркыныч түгел. Менә 5G вышкалар куйырлар да безнең баш миләре кайнап чыга күрмәсен бүк. Һәм шуңа күрә министр үзенең төп эше белән шөгыльләнә, сурынга шундый мөһим карарлар кабул итә, сурынга халыкны 5G вышкалар булмаячак, борчылмагыз дип тынычландырып утырырга мәҗбүр. Коронавирус сүзе бер яңгырагач, аны ничек читләтеп узасың инде? Мәскәүдә 69 яшьлек хатын-кыз безнең шәйби була инде, ул үзендә коронавирус барлыгы ачыкланганнан соң нәрсә эшләгән дип уйлыйсыз? Юк, ул табиблар янына да бармый, дарулар да сатып алмый. Ул борынына каштан тыга. Кечкенә паркларда йөргән вакытта ул шулай күпләп каштан җыя, кирәге чыкмагай дип. Һәм җыя торгач кирәге чыга да инде ул коронавирус белән авырый башлый. Һәм менә шул рәвешле дәваланырга уйлый. Каян ишеткән ул аны, кем аңа андый чара турында әйткән, анысы билгесез. Әмма ул шок кына үлми кала һәм аны ашыгыч ярдәм белән больницага алып китәләр. Һәм табиблар борыннан ул каштанны тартып алалар. Менә яз башында имбирнең бәясен от бәясенә күтәреп саттылар, коронавирустан профилактика чарасы була ала дип. Хәзер менә каштан килеп чыккан. Бу каштанны шундый бердән-бер очрак булыр һәм яңадан кабатламас дип өметләнәбез. Бу лимон тоташ сөйнечле хәбәрләрдән генә тора безнең нишәптер. Һәм Татарстан Республикасының Мәгариф министрлыгы безгә шатлыклы хәбәр ирештерде. Берничә көн элек программирование буенча Төньяк Евразия чемпионаты узган. Ул студентлар арасында программирование буенча уздырыла торган дөнья чемпионатының ярым финал этабы булып тора. Һәм анда Казан Федераль университетының информацион технологиялар институтында укучы магистрантлардан торган команда 35 иң яхшы команда исемлегенә эләккән һәм язын алар программирование буенча дөнья чемпионатында Казан Федераль университеты данын яклаячаклар. Егетләргә уңышлар телибез, сезнең белән гүзәл иде, шуның белән шул, сау булыгыз.